Өлгөргән кышкы арыш басуын Дон 680 комбайннары, КАМАЗлар һәм ЭЗИЛлар белән парлашып бер читеннән икенче читенә табан иңли. Яшел урак бер генә минутка да туктап тормый. Аяз торган һәрбер минуттан файда күрергә тырышабыз. 3 көн дигәндә 150 гектарда эш башкарып чыктык, дип белдерә Мир хуҗалыгының тырыш механизаторлары Рөстәм Шәрәфуллин, Ринат Имамов һәм Салават Габдрахманов. Карабаш авылында 17-нче сезон эшләйм инде. Җәен комбайнда кышын Т-150-та, чәчүне дә Т-150-та эшләйм. Шул ике техникада инде. Нинди эшләр башкарасыз? Т-150-та чәчү, сөрү, кыш кына бульдозер, көрәк тагып, кар этәрәм фермаларда. Җәен инде комбайн белән сенаж урабыз. Сенажны яңа Күктау сөтчелек фермасына бозга ташуда водительләр Алтав Шаимов, Роберт Захидуллин, Рәфик Халяпов, Назиф Башаров, Тәвис Сәлимов, Илшат Газетдинов өлгерлек күрсәтә. Бүгенге көнгә монда 550 тонна сенаж кайтарылган. Сусыл азыкны технология ягыннан бар таләпләрне үтәп хәзерлиләр. Тапату эшендә К7 тракторларында механизаторлар Таһир Шәрәфуллин һәм Рузил Әхмәтшин зур тырышлык күрсәтә. Эшнең төгәл җиренә җиткереп башкарылуы учетчица Азалия Даянова җаваплылыгына тапшырылган. Гомумән, Мирда яшел конвейер югары дәрәҗәдә оештырылган. Хуҗалыкта кышлату чорына никадәр күләмдә мал азыгы тупларга кирәклеге дә ачыкланган. Егетләр алдында һәр шартлы мал башына 45 центнердан артык азык әзерләү максаты тора. Төп игътибар инде, әлбәттә, сыйфатка. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.